Selam dostlar. Şəhərimizdə tarixi һәм қызыклы урыннар бик күп. Бүген мин сезне ачык һавада урнашкан трамвайлар музее белән таныштырачакмын. 1948 елга кадәр трамвайлар шәһәребездә бердән-бер транспорт төре була. Автобусларда, троллейбусларда ул вакытта йөрмәгәннәр. Шуңа да шәһәребездә трамвайлар музее барлыкка килгәндер инде. 1875 елдан Казанда беренче атлы трамвайлар йөри башлый. Беренче вагоннар хәзергеләреннән шактый аерылып торганнар. Алар тулысынча агачтан эшләнгән булалар. Һәм бары тик рамнары гына тимердән эшләнгән була. Ә менә бу трамвай ике катлы. Вагоннарны атлар тартып йөргәннәр. Башта алар 8-10 пассажирны йөртә. Соңрак инде 2 ат җигелгән вагоннар пәйда була. Алар инде 40, хәтта 70 пассажирны сыйдыра башлаганнар. Еллар уза, шәһәрләр үсә. Атлы трамвайларның тизлеге җитми башлый. Шулай итеп 1899 елда Казанда беренче электр трамвае җибәрелә. Һәрберебез вагонга кирип, вакыт аралыгында сәяхәт итеп, үзен 19-нчы гасыр пассажиры итеп хис итә ала. Беләсезме, дуслар? 1902 елга кадәр трамвайлар җылытылмаган икән. Кышкы көннәрдә пассажирларга бик суык булгандыр минемчә. Беләсезме, дуслар? Казан Россиядә электр трамвайлары йөри башлаган 3нче шәһәр була. Чагыштыру өчен Мәскәү 8нче шәһәр, ә Санкт-Петербургта мондый трамвайлар тагын 7 елдан соң гына йөри башлыйлар. Еллар узган саен трамвайлар да үзгәрәләр. Бу Казанда 1932-37 елларда йөргән трамвай. Аны Советлар Союзы герое Иван Кабушкин йөрткән. Аңа бу исем үлеменнән соң бирелгән. Ә кайберләр менә бу трамвай йөртүче манекенында Иван Кабушкин йөз шалымнары бар диләр. Бүгенге көндә дә заманча трамвайлар шәһәребез буенча җилдерәләр. Ә кем белә, бәлки тагын 100 елдан без хәзер утырып йөрүче трамвайлар да бу трамвайлар арасында үз урынын табыр. Анысын инде безгә вакыт күрсәтер. Сау булыгыз. Туган як тарихын өйрәнегез, дусларым.